Әссәламегаләйкем вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Фикер тапшыруы. Без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес һәм бер фикер, ә калганы, әлбәттә, тапшыру дәвамында билгеле булыр. Бүгенге тапшыруда катнашалар, дини фикерне тәкъдим итә мәркәзебезнең Гадел мәчете остазбикәсе Фәниябикә абыстай Җәләлиева. Әссәламегаләйкем вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, абыстай. Вә галәйкем әссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бик шатбыз сезне бүгенге студиядә күрүебезгә. Дөньяви фикерне тәкъдим итә танылган дини блогер, хәләл эшмәкәр, Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыевның килене Альбина Фазлыева. Әссәламегаләйкем вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, Альбина. Вә алейкум әссәлам вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Без инде тапшыруыбызны, хөрмәтле фикердәшләр, гади генә сораудан башларга күнеккән, кәефләрегез ничек, Фәниябикә абыстай? Әлхәмдүлилләһ, бик шат сезне бу күрешергә килүем белән, сөйләшә алуым белән, исән-сау булуым белән. Барысына да шөкранә кылам. Без дә сезне тапшыруыбызда күрүебезгә бик шатбыз, Фәниябикә абыстай. Әле тәүге мәртәбә безнең шушы фикер тапшыруында дини фикерне тәкъдим итәсез. Хәерле имин эшләр булсын. Амин. Альбина, сезгә дә кабаттан хәерле көннәр. Сезнең кәефләрегез ничек? Ерак араларны якын итеп, Балтач районыннан ук килдегез безгә. Ни хәл-әхвәлләрдә яшәп ятасыз? Әлхәмдүлилләһ, бар да яхшы, Аллага шөкер. Борбаштан ук килеп җиттек, иртә баштан торып, әлхәмдүлилләһ, менә соңга калмыйча килеп җиттек. Минем инде хозурда булганым бар. Дин турында дигән тапшыруда катнаштым. Шулай ук бик матур килеп чыккан иде. Бу тапшыруда матур килеп чыгыр дип өметләнеп калам. Рәхмәт. Ерак араларны якын итеп, махсус тапшыру өчен килгәнегез өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Ә без акрын гына, әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер дигән ноктада тапшыруыбызның тәүге танышу өлешен аяк басыйк әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, танышу өлеше безнең болайрак башкарыла. Кеше үзе турында мин шул, мин шул дип таныштырып утырмый, ә оригиналь рәвештә янәшә утырган фикердәшенең гомер буе башкарган эшчәнлегенә үз фикерен белдереп китәргә тиеш. Фәния Бикабыстай, янәшәгездә танылган дини блогер, хәләл эшмәкәр Альбина Фазлыева утыра. Менә шушындый матур яңа тармакка блогерлык эшчәнлегенә мөнәсәбәтегез нинди? Аның да бит әле матур дини юнәлеше бу. Әлхәмдүлилләһ, бик шат беренчедән аның белән танышуыма бүгенге көндә һәм аның тапшыруларын карарга тырышырмын алга таба. Бу бик кирәк эш, бик кирәк эш, чөнки халыктан чыккан, халык арасында эшләгән, яшәгән кеше үзенең фикерен белдереп, башкалар турында сөйләве бик кирәк бүгенге көндә. Рәхмәт, Фәния бик абыстай, җавабыгыз өчен. Хөрмәтле дөньяви фикер Альбина. Фәния бик абыстай мәркәзебезнең иң хөрмәткә лаек абыстайларыннан берсе, абыстайлык эшчәнлегенә, остазбикә һөнәренә мөнәсәбәтегез нинди? Менә бик зур рәхмәт инде сезгә шушындый дәрәҗәле ханым белән мине чакырдыгыз. Фәния апа дигәч, мин инде тиз генә интернетка кереп, аның турында мәгълүматлар карап чыктым, аның турында төшерелгән видеоларны карадым. Субханаллах, мин әйтәм, менә шушындый кеше янында да утырып торырга насыйп була икән дип бик сөендем. Фәния апа мәсьәләсенә килгәндә нәрсә әйтә алам? Бик зур эш башкара ул. Күпме халыкка дини гыйлем бирә бүгенге көндә, ул бик кирәкле. Без болай да инде дөньяга баткан дип әйтик, дөньяны алып барабыз. Күп вакытыбыз инде гафләттә уза һәм дини гыйлем бүгенге көндә бик кирәк. Һәм субханаллах, эшегездә уңышлар телим, Фәния апа. Әйе, бик зур эш башкарасыз. Бик хөрмәт итәм, әйе. Рәхмәт. Рәхмәт, Альбина, рәхмәт, Фәния бик абыстай. Танышып уздык, ә хәзер акрын гына тапшыруыбыздан тагын да кызыклырак фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунакларыбыз, инде бүгенге тапшыруга хөрмәтле остазбикәбез Фәния бик абыстай килгән икән. Күркәм танылган дини блогер, хәләл эшмәкәр Альбина Фазлыева аяк баскан икән. Сез һәрберегез дә үз юнәлешегездә остазбикә дип таптым мин. Һәм инде бүгенге фикер тапшыруының да темасы ул остазбикә булыр. Менә шушындый бик мөһим тема. Әлбәттә, һәрберебезнең дә остазлары бар, булды. Без аларны яратып, хөрмәт итеп яшибез. Һәрберебез дә кайчандыр остазлык эшчәнлеге белән тормышта очрашабыз. Без дә бит һәрберебез дә кем өчендер кечкенә генә балабыз өчен булса да остаз булып торабыз. Менә беренче сорауыбыз да шундый булыр. Остазлык нәрсәдән башлана, хөрмәтле фикердәшләр? Фәния бик абыстай, изге бисмиллах сүзе белән сездән башлап җибәрик әле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бөтен эш бала чактан башлана. Бөтен эш тирә-ягыңда син кем белән аралашасың, нинди гаиләдә үсәсең. Беренче остазларың кем булды? Шуңардан башлана. Бу инде бик тә балачак бит кеше тиз күрә, тиз аралаша, тиз исендә калдыра. Өлкәннәр нишли, шуны эшләргә тырыша. Шуңа күрә балачакның тәрбиясе ул гомер буе бара. Рәхмәт, Фәния бик абыстай. Альбина, менә сине дә без бүген дөнья фикере дип чакырдык, ләкин һич кенә дә дөнья кешесе түгел син, имеш, шулай бит, танылган дини блогер, хәләл эшмәкәр. Синең яктан караганда, әлбәттә, синең остазларың байтак. Үзең дә дини гаиләдә тәрбияләнгән кыз, баш казый гаиләсенә килдем дә, дингә күчтем генә түгел, кечкенәдән сеңдереп үскәнсең. Синең өчен остазлык нәрсәдән башланды? Мин дә менә Фәния апаның сүзләренә кушылам һәм аның фикере белән килешәм. Чыннан да, остазлык ул башлана гаиләдән. Бу фундамент. Иң кирәкле нәрсә ул тәрбия. Сине тәрбияләгәндә нинди кыйммәтләр беренче урында тора. Безнең гаиләдә дә, әлхәмдүлилләһ, беренче чиратта әдәп-әхлакка басым ясалды, олыларга карата хөрмәт, хезмәт итү, дөрес итеп сөйләшү, менә шушы мәсьәләләргә бездә инде гаиләдә басым ясалды. Аллага шөкер, менә шушы фундамент дип саныйм мин. Бик күркәм. Альбина, син дүрт бала анасы. Балаларны тәрбияләгәндә остаз булу кыенмы? Бу эшне нәрсәдән башлап җибәрәсең? Әйе, әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә дүрт бала тәрбиялибез. Аллага шөкер, менә шушы тәрбиядә дә миңа беренче чиратта әти-әниемнең үрнәге ярдәм итә. Мин уйлыйм, әти-әни безгә нинди тәрбия бирделәр, дәү әнием нәрсә сөйли иде. Алар бит инде минем иң беренче остазларым, шулай бит. Икенчедән, әлхәмдүлилләһ, менә төп йортка килен булып килдем. Шулай ук бик акыллы кешеләр гаиләсендә яшим. Җәлил әти белән Гөлфәния әни, алар да бик хикмәтле кешеләр, алардан да үрнәк алабыз. Алар да бик яхшы балалар тәрбияләп үстергәннәр. Һәм менә шушы тәрбия алымнарын без инде Алмаз белән үзебезнең балаларны тәрбияләгәндә дә кулланабыз. Камилләштерергә тырышабыз. Без дә бит инде моңа алдан өйрәнмәдек. Камилләштерергә тырышабыз инде. Әлхәмдүлилләһ, инде Аллаһ Тәгалә үзе безне дөрес итеп тәрбияләргә ярдәм итсә иде дип дога кылам. Амин, шулай булсын. Рәхмәт җавабыгыз өчен, дөньяви фикер. Гаиләдә тәрбияләгәндә менә безне бит инде әбиләр тәрбияләде. Бу бик мөһим тәрбия иде. Аннан инде һәрвакыт акцент ясыйдыр, атаңа көтәбез. Атаңа, атаңны көтәбез. Бу безгә сеңеп калган. Мин үзем дә балаларны шушы үрнәк буенча тәрбияләргә тырыштым. Хәзер кызларыма да шуны үзем өйрәтәм. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. И беренче укытучым минем Өмми Закиевна бик әдәпле, бик тәртипле остаз иде. Ул да шулай ук менә мәктәптә беренче класстан ук безне өлкәннәрне хөрмәт итәргә һәм ничек яратырга, илеңне ничек яратырга, ни өчен яратырга, шуларны өйрәтә-өйрәтә ул безне нитте. И безнең гаиләдәге тәрбия белән шушы беренче остазымның да тәрбиясе бергә баралар иде. Ул миңа сеңеп калган, әлхәмдүлилләһ. Мөхтәрәм фикердәшләр, һәрберебезнең дә остазларында хөрмәт иткән, яраткан сыйфатлары булды. Соклана идек аларга, чынлап та. Ә остазлык эшендә соң иң кирәк сыйфат нинди икән? Әйдә шуңа да тукталып узыйк әле. Альбина, бу юлы син башлап җибәр әле. Рәхмәт инде миңа шундый остаз дигән дәрәҗә биргәнегез өчен. Мин инде үз мисалымда әйтеп узасым килә. Мин бит инде, әлхәмдүлилләһ, 5 ел хәзер блог алып барам. Бүгенге көндә язылучыларым бик күп. Дистәләгән мең кеше бүгенге көндә көн саен карап бара. Һәм инде иң кирәкле сыйфат минем очракта дип әйтик. Дөньяда төрле хәлләр булып тора бит инде. Менә шушы хәлләргә дөрес аңлатма бирү, дөрес фикер җиткерү кешегә. Чөнки менә мин чыгам бит аудитория каршына. Ул инде бик зур стадион шикелле, менә күп кеше тезелеп тора. Һәм нинди информация белән мин аларны туендырам, ул миннән тора. Менә мәсәлән, безнең шундый сынаулар булды бит инде, пандемия башланды, әйме? Күп кешеләрнең күңелендә шундый тынычсызлык булды, борчылу, ни өчен безгә шундый сынау килде. Һәм мин үз чиратымда менә шушы вакытта аудиторияма дөрес юнәлеш бирергә, ничектер итеп күңелләрен юатырга тиешмен дип саныйм. Мин үзем өстемә шундый җаваплылык алганмын икән, шундый аудитория белән эш итәргә. Менә бу мәсьәләдә минем өчен бик мөһим сыйфат шушы булып тора. Шулай ук пандемиядән соң, мәсәлән, шундый зур җир тетрәү булды, әйеме? Шулай ук шул хәтлек авыр кабул иттек инде без аны. Әлбәттә, мин дә борчылам. Ләкин менә шушы борчуны күрсәтмичә генә, дин ягыннан килеп тә, ни өчен шушындый Аллаһ Тәгалә безгә сынаулар бирә, халыкка кирәкле сүзләрне тапшыра белергә тиешмен дип саныйм. Шулай ук менә бүгенге көндә илебездә нинди вакыйгалар булып тора. Күп гаиләләрнең бүгенге көндә кадерле уллары, әтиләре дип әйтик инде, өйләрен калдырып чыгып киттеләр. Менә шушы мәсьәләдә дә мин инде дөрес, җылы, күңелгә үтеп керә торган сүзләр белән халыкны берләштерергә, дөрес юнәлеш бирергә тиешмен дип саныйм. Рәхмәт, Альбина, җавабыгыз өчен. Хөрмәтле Фәния Бикә абыстай, остазлык эшендә иң кирәк сыйфат нинди? Сокланган сыйфатларыбыз күп, хәтта сездә дә. Әйе, остазга инде үз эшен иң элек яхшы белергә кирәк. Мин элекке табибә. Күчкән саен без военный гаилә булдык бит инде, сугышчан, минем ирем подполковник медицинской службы, күчтек, күчтек. Күчкән саен ул үз эшенә кереп китәдер, ә миңа укырга да яңа һөнәр өйрәнергә, укырга да яңа һөнәр өйрәнергә. Менә монда Аллаһы Сүбхәнә вә Тәгалә юкка гына йөртмәгән икән, шуларны өйрәтеп, ахырда мин ислам дине нигезләрен укытучы булып формалашып беткәнмен. Үзем дә сизмичә. Югары мөселман мәдрәсәсе бетердем дә, һәм хәзер инде мин аңлыйм, шәкертләрем каршына басканда минем алган белемнәрем бөтенесе дә кирәк. Һәм бу олуг белемне әле тәртипкә дә салырга кирәк. Аннан чүпләп, моннан чүпләп кенә биреп булмый. Димәк, синең белемең бер тәртипкә салынган булырга тиеш. Һәр дәрескә бик тырышып әзерләнергә кирәк. Һәм укучыларны тыңлый белергә. Безгә бит киләләр инде төрле яшьтәге, төрле холыктагы, төрле социальный уровеньда торучы абыстайлар киләләр. Һәм аларның һәрберсе белән уртак тел таба белү, бу иң мөһиме, иң мөһиме. Һәм аларның инде тыңлап, шушы коллективта кайберсе аны сөйли ала үзенекен, кайберсе ул аны сөйли алмый. Димәк, һәрберсе белән аерым эшләргә, һәрберсен тыңлап киңәшләрне бирә белергә кирәк. Бу бик кызык бер яктан, бик кызык. Мин бик яратып эшлим бу эшне. Һәм шул ук вакытта бик җаваплы. Бик җаваплы, чөнки алар синең сүзеңне конкретно үтәргә тырышалар бит. Димәк, аларга ул нинди дә булса тормышларында файда китерергә тиеш. Бу һөнәрен, бу белемне алырга тиешләр. Аннан инде укытучыга бик тә кирәк бер сыйфат бар. Бу укытучы булырга һичшиксез укыган кеше булу кирәк. Менә Гадел мәчетендә укытучыларны туплаганда мин шуңа игътибар иттем. Нинди белем алганнар алар? Югары дөньяви белеме нинди аның, дини белеме нинди аның, һәм ул кайсы буенча эшләгән, укытучы булып эшләгәннәрне мин күбрәк яратып алам. Чөнки алар инде төзи беләләр дәресне, аңлата беләләр, укыта беләләр. Аларны мин бик саклыйм. Шуңа күрә дә безнең хәзерге көндә коллективыбыз, җәмәгать коллективта бик белемле өлкән яшьтәге абыстайлар эшли, бик дус, тату эшлибез, Аллага шөкер. Бик күркәм, рәхмәт абыстай җавабыгыз өчен. Әйтеп киттек, безнең Фәния Бикә абыстаебыз инде ничәмә-ничә дистә еллар аерым төркемнәргә, шулай бит менә инде ничә буынга дини гыйлем тапшырган кеше. Альбина үзенең ничә 100 мең язылучыларына социаль челтәрләрдә менә блогерлык эшчәнлеге аша остазлык күнекмәләрен тапшыра. Һәм, әлбәттә, остазбикә булуның әле бит әле аның уңай һәм тискәре яклары да бар. Шул турыда да сөйләшеп китик. Бар да җиңел генә дә булып бетмидер, бар да кыен гына да бармыйдыр. Менә шуларны аерым билгеләп узсак иде, тамашачыларыбызга да файдалы булыр. Хөрмәтле мөхтәрәм фикердәшләр, остазбикә булуның уңай һәм тискәре яклары кайда? Альбина, син ничек уйлыйсың? Уңай якларына килгәндә, мин үз эшемне бик яратам. Шул ук блог алып бару, шушы ук киемнәр мәсьәләсе, әйме? Мин инде күңелемә җыелган белән бүлешүне бик яратып башкарам. Бу инде уңай як. Икенчедән, менә ни өчен мин бик мөһим дип саныйм, мин әйме уңай ягын да күрәм. Бүгенге көндә интернет челтәрләрендә күзәтсәк, шул ук психологлар заманы бит инде хәзерге заманда, әйме бик күп шулай ук фикерләр белән бүлешүчеләр күп, һәм мин игътибар итәм, бүгенге көндә күбрәк шундый тенденция бара дип әйтик инде. Үз мәнфәгатьләрең генә кайгыртып яшәү, беренче чиратта үзеңнең чикләреңне яклау, һәр вакытта да үзең турында гына уйлап, миңа калса инде бу эгоистичный тормышка китерә торган фикерләр дип саныйм. Һәм шуңа күрә мин үземә шундый юл сайладым дип әйтик, мин күбрәк менә шушы тирә якка яктылык таратырга, киресенчә, башкаларга мәхәббәт белән яхшылык таратып, олыларга хезмәт итеп, әти-әним ул, кайнана, кайнатамы, аларга карата хөрмәт күрсәтеп, иреңә хезмәт итеп, балаларны күбрәк алып кайтып, аларны тәрбияләп, мин менә шушыны бик кирәкле, бүгенге көндә бик кирәкле информация дип саныйм. Ә тискәре якка килгәндә, әлбәттә, ул бар. Тискәре як ул минем очракта, ул һәр вакытта да күз алдында булу. Әйтик, нинди генә сүз әйтсәм дә, бу бик җаваплы нәрсә. Икенче яктан караганда, мин бит әле бүгенге көндә нинди абруйлы кешенең килене дә. Мин инде шушы блогны башлаганда да аңлый идем. Бу бик җаваплы эш, чөнки әтинең дәрәҗәсе дә бар. Әгәр дә мин ниндидер ярамаган сүзләр белән чыгыш ясасам, аның статусына да топ төшерәчәкмен. Шуңа күрә мин инде эфирга чыгар алдыннан кат-кат уйлыйм. Дөрес сүзме бу, кирәклеме бу? Бар яклап та уйлап эш итеп, чыгышларымны уйлап башкарам дип әйтәсем килә. Шуңа күрә бу инде мин моны тискәре якка кертер идем, чөнки менә моны сөйлисем килә әле, хәзер чыгам да чыгыш ясыйм дип кенә булмый. Миңа инде бар яклап уйларга кирәк. Ул дингә каршы килмиме, минем гаиләмә каршы килмиме, минем сүзләрем нәтиҗәсендә минем якыннарыма авырлык килмәячәкме? Әйе. Рәхмәт, Альбина. Ул мәсьәләсе дә бар. Шуны уйландыра торган ягы да бар икән остазлык эшчәнлегенә. Рәхмәт, Альбина, җавабың өчен. Хөрмәтле Фәния бикә абыстай, үзегез дә остазбикә, бик яхшы беләсез. Уңай һәм тискәре яклары кайда аның? Әлхәмдүлилләһ, безнең үрнәгебез бар, үрнәгебез бар, ул Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормыш юлы. Шушы үрнәк белән үзең шуны укытканда тыңлаучыларың белән, шәкертләрең белән аралаша-аралаша үзең дә үсәсең. Бу миңа бик ошый. Ничек әйтәмен, Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә бит: бер-берегезне яратыгыз, изге гамәлләр кылыгыз, мин шуңа сөю барлыкка китердем, ди. Менә бер-берең белән изге гамәлләр кылсаң, сөю үзеннән үзе барлыкка килә. Һәм шуңа күрә дә буңа бу бик тирән фикер. Чөнки син аны яратмыйсың икән үзеңнең тыңлаучыларыңны, син шәкертләреңне, син әллә ни олы дәрәҗәгә ирешә алмыйсың, уңышка ирешә алмыйсың. Аннан алардан да инде холыкларын өйрәнәсең. Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә килгән Әбу Бәкер һәм әйтә, нәрсә ди? Эй, Мөхәммәд, Мин сине шундый яратам, ди, матур да инде син, ди. Шул ук вакытта икенче берсе керә дәген, ачулы кереп әйтә, Эй, мәхәббәтсез! Бөтен җирдә талаш, ызгыш оештырып бетердең, яратмыйм мин сине, ди. Беренчесенә дә пәйгамбәребез әйтә, син хак сүз сөйлисең, ди. Икенчесенә дә син хак сүз сөйлисең, ди. Шунда утыручы сәхабәләр алар киткәч әйтәләр. Тегесенә дә хак дип әйттең, я Рәсүлуллаһ, бусына да хак сүз дип әйттең, я Рәсүлуллаһ. Нишләп шулай? Сез аңлагыз, бит алар үзләре турында әйттеләр, ди. Үзләре турында әйттеләр, ди. Менә бу бик олы дәрес. Чөнки шәкертеңне беренче елны, беренче айларында бигрәк тә өйрәнәсең һәм кемнең кай төше ниндирәк икән, аның калебендә нәрсә икәне күренә. Беренче көннәрдә, беренче айларда ул күренеп тора. Берәр елдан алар тигезләшәләр. Ә менә беренче вакытта бик тә нечкә булырга кирәк. Һәм миңа менә бу шушы укыту процессында кешеләрне өйрәнү искиткеч ошый, әлхәмдүлилләһ. И мин аны яратып башкарам. Һәм берәр елдан инде күрәм, кызлар хәтерлисезме дим, бер ике еллардан, өч елдан. Сез нинди иегез? Кара нинди безнең җәмәгать оешты. Ничек барабыз хәзер дибез. Инде тискәре як дигәндә, Ул менә шушы эш һәрвакыт безнең баш миендә. Өйгә дә кайта ул, төнгә дә кала ул, килгәндә дә кала ул. Э, бик олы ярдәм итә менә бу э, тискәре ягын җиңәргә, тынычланырга һәм тиешле карарга килергә зикер кылу. Мин бик яратам зикер кылырга, шәкертләремә дә шуна өйрәтәм. Шушы зикер кылып кына тынычланып, бер кирәкле фикергә киләсең, дәресеңне ничек алып барырга, тегесе белән яки бусы белән ничек сөйләшергә, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. Рәхмәт, абыстай, шушындый күңел фикерегез өчен. Әлбәттә, сез остазбикәләр, ләкин остазбикәләрнең дә үрнәкләре бар. Сезнең өчен, хөрмәтле фикердәшләр, остазлык үрнәге булып кем тора? Альбина, рәхим ит әле. Минем өчен, минем остазым ул әтием. Э, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә мине шулхәтлек зурлаган дип саныйм инде, шундый әти-әни, шундый гаилә белән бүләкләде дип әйтик. Э, әтием минем бик зирәк кеше ул. Э, әтинең үзенә дә әйтәм инде, син миңа әти генә түгел, син минем остазым да дип, укытучылар көне булса да, һәрвакытта да аны беренче булып котлыйм. Чөнки чыннан да ул э, безгә кирәкле гыйлемнәр бирде. Э, энем белән без гаиләдә икәү һәм менә ул ныклап гаиләдә көнкүреш мәсьәләләре генә түгел, мәктәптер, анда уку гына түгел, ул безгә чын-чынлап менә тәрбия бирергә, Аллаһны яратырга өйрәтте. Ә, мәсәлән, без ә, төп йортта яшәдек, минем дәү әнием дә исән иде, ә, мин инде төп йортта үстем. Һәм менә шушы мәсьәләдә дә ул сүзләр белән генә тәрбияләп калу түгел, ул үзенең тәртибе белән, үзенең үрнәге белән безгә мисал булды. Дәү әнине бик нык тәрбияләделәр алар әни белән. Соңгы елларда инде дәү әнинең сәламәтлеге какшап, аның аягын да кистеләр. Менә шушындый халәттә дә дәү әнигә шул хәтлек нык ихтирам күрсәтеп, безне дә шуңа өйрәтеп, бездә менә хәтта шундый тәртип бар иде, өстәл артына утырабыз, иң башта дәү әниебез утыра, Аннары ризык бүленә, бөтенебез дә көтеп торабыз һәм иң беренче булып ризыкны дәү әни капкач кына, барыбыз да без кабабыз. Кияүгә чыкканда да безнең туйда ул чыгыш ясады әти. Ну, әти-әниләргә сүз бирәләр бит инде. Һәм әтинең шундагы сөйләгән сүзләре бик күп кунакларны да җәлеп итте. Шул хәтлек кызыксыну белән тыңладылар әтинең сүзләрен. Һәм Җәлил әти дә нихәтлек менә никахлар, туйлар алып барып, мондый сүз гомердә дә кызның әтисеннән ишеткәнем юк иде шундый сүзләр дип. Ул шундый сүзләр әйтте. Кияү, син хатыныңның күңелен күрәм дип, әниеңне рәнҗетә күрмә, диде. Рәхмәт дөньяви фикергә. Хөрмәтле дини фикер, Фәния Бикә абыстай, сезнең өчен остазлык үрнәге кем? Әйе, бу бик олы сүз. Кем дә булса, кемгә дә карап булса да өйрәнәсең. Бу башында, нигезендә әнә шул балачакта шундый нигез яту, менә бик күркәм һәм безнең күп гаиләләрдә бит инде, дини гаиләләрдә бигрәк тә инде, өлкәннәрне хөрмәт итү беренче урында торды. Көне буе эштә бөтенесе, без олы гаилә белән яшәдек, бар да эштә, йөгерешәләр, итәләр. Кичке ашка без әтине көтмичә утырмый идек. Менә безнең бу тәртип иде. Кичке ашка әтине көтәбез һичшиксез. Тәрбия, бик олы тәрбия алдым мин әниемнән. Менә шундый заманалар булды бит инде ул, әни әйтә. Аны Аллаһ куйган. Начар нәрсәләр булган икән, аңа кешеләр үзләре гаепле. Япты да куйды. Бу моны минем әни әйтте. Ул шундый олы сынаулар узган ана иде. Гаилә ягыннан бик олы сынаулар узган ана иде. Менә ул мине кертеп калдырды. Илеңне сөю, илеңне ярату. Менә болар бөтенесен мин менә шул гаиләдә алдым. Әтидән, әнидән, алар бөтенесен безгә шуны үстерделәр. Инде монда килгәч, әлхәмдүлилләһ, мин институтта укыганда да, соңыннан менә мәдрәсәдә үзем 20 ел укыттым, ислам динен кабул итү мәдрәсәсендә. Иң олы остазым дип мин карыйм Ильяс хәзрәтне. Ничек ул эшне алып бара? Ничек ул оештыра? Аның укыта торган остазлары, укытучылар нинди әдәпле. Мен Гадел мәчетенә дә мин күбрәк шуннан алырга тырышам укытучыларны. Чөнки аларда ниндидер бер шундый йомшаклык, әдәплелек бар. Бу бик олы нәрсә, оештыра белү. Бик авыр сынаулар уздык бит инде, үзегез беләсез, ансын мин кабатлап сөйләмим. Тик менә бу сынауларны карап тору, читтән өйрәнү бик кирәк булды. Хәзер дә ул көн саен кирәк. Җәлил хәзрәтнең беренче китаплары чыкты. Мин бик хөрмәт итеп кабул иттем аның беренче китаплары. Ул вакытта бит әле китап юк, белем юк. Әниләр безгә кулдан язганнардан өйрәттеләр. Әлхәмдүлилләһ, олы белем бирделәр алар. Ә хәзер без бик куанып яшибез, бик куанып укыйбыз. Әлхәмдүлилләһ, галимнәребез берсеннән берсе белемле. Камил хәзрәттән мин өйрәнәм, ничек ул яратырга өйрәтә, нинди китапларны яратып чыгара. Безнең галимнәребезне, татар галимнәре турында ничек яратып чыгара, оештыра китапларны чыгару. Бу бит бик олы нәрсә. Ул мин генә дип бармый бит, менә шуларны күтәрә. Ә бу безгә тагы да дәрес. Менә картайган булсам да инде мин олы яшьтә хәзер, мин һаман укыйм. Һаман укыйм, һаман өйрәнәм. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. Тагын бер остазны да әйтеп китәсем килә бүген. Менә Пимери авылында гап-гади мәктәптә укытучы Флюра ханым бар. Мин җәй саен аны чакырам җәйге лагерьларыма укытучы итеп. Ул шундый оста итеп программаны миңа төзәргә булыша да, шушы кыска гына вакыт эчендә без күп нәрсә биреп җибәрәбез балаларга. Әниләре дә, балалары да куанышып, олы нәрсә, олы белем алып китәләр. Кырыйдан гына карап тормый ул, үземнекене генә эшлим дими ул. Именно алдан ук миңа, менә мин шундый-шундый киңәшләр белән тәкъдим итәм дип килә. Карагыз әле, менә безнең шундый остазларыбыз бар, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. Өйрәнергә дә өйрәнергә, укырга да укырга һәм үзебезгә укытырга. Әлбәттә, амин, шулай булсын, рәхмәт, абыстай. Тапшыруыбызның финал соравына да күчәбез. Остазбикә төшенчәсенә билгеләмә биреп китәргә кирәк. Остазбикә менә шушындый мөһим төшенчә. Ул кем? Фәния бик абыстай, сездән башлыйк мөмкин булса. Кем ул остазбикә, Фәния абыстай? Остазбикә булгач, ул инде үзем генә менә шушы һөнәрне беләм дә, моңа гына өйрәтәм дигән сүз түгел. Син аның тагын алга таба шушы белемне дәвам итүче булсын. Менә шул остазбикә. Нәрсә генә өйрәнсә дә, нәрсә генә өйрәтсәң дә син, кул белән эшли торган эшме ул? Я булмаса гуманитарный нидә булса белем бирәсеңме син? Синең алган, синнән алган белемне дәвам итсеннәр. Дәвамчыларыңны булдыру. Дәвамчыларны булдыру. Гаҗәп Менә фикер. Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең йөзләгән-йөзләгән сәхабәләр укытканнар үзеннән соң. Шулай бит. Аларның белемнәрен безгә галимнәребез китереп җиткергән. Һәм без бит алардан үрнәк алырга тиеш. Шуңа күрә дә бик тә тырышабыз, тырышыйк менә шушы белемне дәвам иттерүчеләр, таратучылар булсыннар. Коръәндә бит әйткән, белгәнеңне тарат дигән. Әйе. Бу безнең өчен әмер. Әйе, бу безнең өчен әмер, әлхәмдүлилләһ. Рәхмәт дини фикергә, дөньяви фикер ничек уйлый икән, Альбина? Кем ул синең өчен остазбикә? Остазбикә ул бик дәрәҗәле исем дип әйтер идем, әйе. Һәм остазбикә исемен кеше үз-үзенә куя алмый дип саныйм. Менә мин кешене тормыш итәргә өйрәтәм генә дип әйтә алмый дип саныйм, аны кешеләр әйтә ала. Мәсәлән, сине кеше үрнәк итеп сайлап, синнән килеп киңәш сорый икән, ул очракта син чын-чынлап остазбикә дип саныйм. Һәм инде әгәр дә синең сүзләрең кешене изге эшләргә этәрә икән, изге эшләр эшләргә, ул очракта син кирәкле остаз дип саныйм инде мин. Рәхмәт, Альбина, дөньяви фикергә. Менә шундый күркәм фикерләр яңгырады бүгенге фикерләшү өлешендә. Барыгызга да олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Ә хәзер акрын гына тагын да кызыклырак тапшыруыбызның нәтиҗә өлешенә күчик әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, нәтиҗә өлешендә янәшә утырган кунакларыбыз бер-берсенә сорау бирергә тиеш. Сорау ул янәшә утырган фикердәшенең эшчәнлеге белән бәйле булырга тиеш. Альбина, инде сиңа мөхтәрәм абыстаебызның дини эшчәнлегенә бер сорау, ә инде хөрмәтле абыстайга дини блогерлык яки хәләл эшмәкәрлеккә багышланган бер сорау. Сорау мөмкин бүгенге остазбикә темасы буенча да. Күңелләрегездә нинди сорау туды, рәхим итегез. Альбина, бәлки син башларсың? Минем шундый соравым бар Фәния ханымга. Менә без бит инде әле гаиләбез дә бар, шулай бит, әйме? Менә мәсәлән, миңа да укыту шул хәтлек ошыймы? Мин яратам менә күңелдәге белән бүлешергә, кешеләрне яхшылыкка өндәргә дип әйтик инде, әйме? Ләкин ул да вакытны таләп итә. Һәм мин, мәсәлән, күп бала әнисе буларак, гаиләдә дә эшләр күп дип әйтик инде, әйме? Мәшәкате күп. Ничек менә аңа да вакыт табарга һәм ничек өлгерергә? Менә шундый соравым. Сез бит инде, субханаллах, инде тормышыгызны шуңа багышлагансыз. Бу бик олы сорау, бик кирәк сорау. Бик кирәк, әйе. Әйе, бик кирәк сорау. Чыннан да, үз эшеңне никадәр генә яратып эшлим дисәң дә, иң элек син үзең яратырга тиеш үзеңнең гаиләңне, үзеңнең иреңне, хәләл җефетеңне, аңа хезмәт күрсәтергә тиеш, аның ниятләгән эшенә ничек тә булса ярдәм итәргә тиеш. Бу очракта бит инде безнең менә Хәдичә анабыз нинди олы үрнәк булып тора, име, нинди олы үрнәк була, гаиләне дә барган, торговля да барган, пәйгамбәребезгә нинди олы булышлык итеп иң беренче ислам динен таратуда бөтен малын, мөлкәтен биргән. Без ул аның белән чагыштырганда зәгыйфь кенә инде, тик шулай да алар безгә үрнәк. Алар безгә үрнәк һәм гаиләңне яратмыйча син башкаларга белемне яратып бирә алмаячаксың. Шуңа күрә дә инде монда бер-береңә булышлык кирәк. Минем үземә булышалар, әлхәмдүлилләһ. Балаларым да, хәләл җефетем дә, әлхәмдүлилләһ. Һәм мин әйтәм икән, менә бу сәгатьтә мин әз генә әзерләнеп алыйм әле, иртәгә план төзеп. Кагылмый торыгыз дисәм, алар мине калдыралар. Терәк кирәк, шулай бит? Әйе, шунсыз булмый. Якыннарыңның терәге кирәк. Якыннарының терәге һичшиксез кирәк, һәм синең күңелең күтәрелә. Әгәр мин булдырдым менә моны дип кайтып аларга сөйлисең икән, аларның куанышуы кирәк синең белән. Әйе, бу үрнәк бик тә кирәк. Аннан тагын шуны да әйтәсем килә, вот үзеңнең шушы эшли торган иптәшләрең белән теләктәшлек табу кирәк. Бер-береңне терәк була белергә кирәк. Аны оештыру җиңел түгел. Монда инде шуңа тартырга кирәк, хезмәттәшләрең белән аралашып, сөйләшеп, аларның да кайгы-хәсрәтен белешеп, менә моны болайрак итсәк ничек булыр, менә моны болайрак итсәк ничек булыр дип оештырганда гына бөтен шушы коллективның эше әйбәт бара. Шунсыз остаз булып бармый. Менә мин монда үземнең остазларымны кабат-кабат мактар идем. Рәсилә абыстаебызны, Фирүзә абыстайларны, Венера абыстайларны. Без бик бер-беребезгә нитеп барабыз. Һәм безнең имам хатыйбыбыз белән ике имамыбыз, Илназ хәзрәт, Рөстәм хәзрәт, без нинди дә булса бер нәрсәне тәкъдим итәбез икән, алар ничек оештырып була микән дип шул арада уйлаша башлыйлар. Бу бик олы нәрсә. Шунсыз эшне алга алып барып булмый. Команда да кирәк, шулай бит? Команда. Команда, һичшиксез кирәк команда. Бу зур бәхет. И шушыны гаиләңдә дә булдыра алырга тырышырга кирәк. Менә берсенең бер фикере, икенчесенең икенче, балалар төрле яшьтә, төрле яшьтә. Үтәләр бөтенесе дә. Аның кайберләре инде кияүдә, кайберләре өйләнгән, кайберләре әле яңа садикка йөри. Менә моны да бит әле оештырып бетерергә кирәк, уртак тел табарга кирәк. Только менә шушы үзеңнең Аллаһка зикерең белән, намазың белән һәм тәвәккәл кылам, Раббым, сиңа. Үзең ярдәм ит. Только шуның белән барабыз. Рәхмәт, Фәния абыстай. Җаваптан канәгатьме, Альбина? Бик канәгать, әлхәмдүлилләһ. Бик зур рәхмәт. Ниндидер киңәшләр алынгандыр дип өметләнәм. Фәния бик абыстай, танылган дини блогер, хәләл эшмәкәр Альбина Фазлыева янәшәгездә. Аңа нинди соравыгыз бар? Рәхим итегез. Ул бик олы эш башлаган, бик олы эшне алып бара. Миңа бик таныш эш түгел, чөнки мин олы яшьтә булгач инде файдаланучы гына, әлхәмдүлилләһ. Аллаһның рәхмәте булсын. Эшең уң барсын. Һәм үзеңне инде ярдәмгә шулай ук менә кешеләрдән сорап, мәчетләрдәнме, мәктәпләрдәнме сорап, шундый фикердәге кешеләрне ничек табасың? Ярдәмчеләреңне ничек табасың? Или үз фикерең белән генә чыгасыңмы? Бик кызык сорау. Бу чыгышларыма килгәндә инде ул минем гомерем буена алган тәҗрибәм белән бүлешәм бит инде, әйме? Ул кечкенәдән үк алган тәрбиям белән. Мин инде күзәтәм, менә интернет челтәрләрендә дә карыйм бит инде, башкаларын да карыйбыз. Һәм нинди кирәк сүзләр менә бүгенге көндә нәрсә җитми бүгенге яшьләргә дип әйтик инде, чөнки мине бит инде төрле буын карый, олы буын да карый, яшьләр дә карый. Һәм менә шушы анализ ясап, кирәкле сүзләрне җиткерергә тырышам. Мәсәлән, шундый фикердә ишетелә бит, әйме, менә мөселман хатын-кыз интернетта утырырга тиеш түгел, үзенең блогын алып барырга тиеш түгел дип, әйме. Менә бу мәсьәләдә дә уйлыйм, хәзер без интернет заманында яшибез. Нәрсә дисәң дә, балаларыбыз да җайлап кына интернетка тартыла бит инде, үзебез дә шулай ук бөтен мәгълүматны алабыз. Һәм менә монда дөрес куллана белсәң, ул сиңа зыянга итми. Һәм инде әгәр дә менә тәрбияви блоклар булмаса, әгәр дә менә шушылай ислам динен интернет челтәрләрендә дә сөйләнелмәсә, миңа калса, ул бик зур минус булыр иде. Чөнки интернетта караучылар бик күп, мәсәлән, ниндидер гади генә видео куясың, әйме? Аны әллә ничә мең кеше карый, дистәләгән мең кеше карый. Күз алдына да китереп бетереп булмый әле, әйме, шул хәтле кешене күз каршыңда. Син бит инде, мәсәлән, әйтик, офлайн рәвештә ниндидер чыгыш ясыйсың, 200 кеше булсынмы ул, әйме? Чагыштырганда бит инде ул интернетта бик күп кеше карый һәм менә шушы мөмкинлектән файдаланып, менә шушы хәтле кеше күп караган вакытта кирәкле сүзләр җиткерә ала алсаң, миңа калса, ул бик зур плюс. Чөнки балалар да караган очракта ул бит инде безнең киләчәгебез. Барыбер киләчәк интернет белән бәйле булачак. Һәм шуңа күрә тәрбияви шундый әңгәмәләр алып бару, блоглар, төрле дини чыгышлар интернетта да булырга тиеш дип саныйм мин. Җаваптан канәгатьме, абыстай? Бик килешәм. Чөнки заманадан артта калырга тиеш түгел мөселманнар бер вакытта да. Һәм бу булырга тиеш һәм күбрәк тә булсын. Мөселманнар чыгыш ясарга, фикерләре белән аралашырга. Чөнки без начар фикерләрне каплый алырлык итеп чыгышлар кирәк. Чыннан да шулай. Уен-көлке төшерүчеләр бүгенге көндә бик күп бит. Мәгънәсез дип әйтик инде. Һәм мөселманнар да бик күп утыра. Һәм алар, мәсәлән, тәрбияви дини блоклар булмаса, алар бит инде шуны караячак. Шуңа күрә инде файдалырак мәгълүмат күбрәк булса, бик яхшы булыр иде дип саныйм. Рәхмәт, мөхтәрәм фикердәшләр, бүгенге тапшыруда белдергән фикерләрегез өчен. Хәерле, имин, матур нәтиҗәле тапшырулар булсын иде. Амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге тапшыруны караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез һәм кабаттан бүгенге фикер тапшыру чыгарылышында кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дини фикерне тәкъдим итте мәркәзебезнең Гадел мәчете остазбикәсе Фәния Бикә абыстай Җәләлиева. Безгә бердәмлек кирәк, бердәм булыйк, бер-беребезне яратырга өйрәник. Юкка гына әйтелмәгән, мөселманнар бер-берсенә туганнар дип. Ә туганнар бит алар авыр вакытта да, җиңел вакытта да, шатлыклы вакытта да, кайгы вакытта да бергә бердәм. Безгә бик тә бердәмлек кирәк. Дөньяви фикерне тәкъдим итте танылган дини блогер, хәләл эшмәкәр, Татарстанны баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыевның килене Альбина Фазлыева. Барыгызга да иман байлыгы һәм күңел тынычлыгы теләп калам. Амин дигән теләктә, хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең белән дә саубуллашабыз. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз.